прямой эфирдәме? Әйе. Дуслар, сәлам. Вәгъдә иткәнчә, мин Татар радиосында Назлы Гөлгә бик зур рәхмәт. Әлеге эфирга чакырган өчен. Менә күрсәтеп алыйм әле. Безгә кушылыгыз. Кыстайсы сораулар юлласыннар. Иңа син киткәнсеңдер инде сторис. Әйе, мин керткәнмен, әйтәм, сорауларыгыз булса языгыз дип. Сорауларыгыз булса, турыдан Татар радиосына язсыннар, име? Нинди номер? Лентага юк номер түгел, Instagram ашагына кабул итәбез. Лентага һәм сториста. Хөрмәтле дуслар, Татар радиосына аккаунтына кереп, фотография астына сез, ягъни лентага сорауларыгызны бирә аласыз. Менә шул. Красавчик диләр әле монда. Тапкыр тикерегез. Сәлам. Татар радиосына кушылыгыз, дуслар. Татар радиосын ачып куйгыз әле. Татар радиосы аккаунтына кереп, сораулар бирә аласыз, әйдәгез. Көтеп калам сорауларыгызны. Мин Татар радиосында кунакта. Рәхәтләнеп. Әйдәгез. Күз тимәсен. Рәхмәт, брат. Как всегда инде. Казанда 105 FM ишлыгында урнашкан Татар радиосы, дуслар. Кушылыгыз, әйдәгез. Татар радиосына кушылыгыз. Илнас менән курап кына чыкшы. Может, бәлки бер өстәмәләр көтергәдер. Так. Башта сәлам юлын тапшыруында дип әйтсәң була. Аннары син Габделфасафин күреп алып чакырып ала мине. Сәлам юлым нәрсәсендә? Сәлам юлын тапшыруы. Тапшыруында кем буларак син анда? Җырчы буларак. Менә. Бирәсме хәзерне? То есть баштан да җырладың, әйме? Әйе. Ул теге элек татарча салям, менә хәзерге татарча салянкалар шикелле ул. Сәлам юлым. Татар радиосына кушылыгыз. Татар радиосына кушылыгыз, дуслар. Әйдәгез, Татар радиосына кушылыгыз. Хәерле кич, исәнмесез, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Шушы минутларда biz үзебезнең 105 FM эшлегендә менә мондый кич тапшыруын башлап җибәрәбез. Микрофон каршында мин Назлы Гөлсингатова, ә кунакта бүген безнең Илгәрәй. Гәрәев Илнас Рәхимулла улы 1986 елның 28 майында Казанда туа. Кичкенә чагыннан ук ул төрле фестивальләр һәм бәйгеләрдә катнаша килә. Зур сәхнәдә исә ул сәлам юллыйм тапшыруы аша чыга. Иң беренче чыгышы биредә була. 15 яшендә Габделфасафин программасы вакытында инде үзенең тәүге адымнарын ясый. Аны биредә яшь сәләт буларак тәкъдим итәләр. Мәктәптән соң Илнас Татар дәүләт гуманитар педагогик университетына укырга керә, андагы татар филологиясе факультетының уңышлыгына тәмамлап чыга, инде соңгы курста булачак тормыш иптәше Айгөл белән йөри башлый, озакламы өйләнә, бер артлы ике кызлары Адилә белән Камилә туа. Башта Илнас үз исеме астында җырлый, ләкин адашы булганга тора-бара Илгәрәй тәхәллүсен алырга була. 2006 елда Илгәрәй беренче Аңламый бит шуны йөрәк исемле альбомын чыгара, акрынлап кына клиплар төшерә башлый, популярлаша һәм бүген әлеге танылган кунак безнең кәнәфидә утыра. Илнас, хәерле кич. Илнас дип әйтимме, Илгәрәй дип әйтимме? Гомумән сиңа якыннарың ничек дип эндәшә? Хәерле мин кичләр, хөрмәтле дуслар, тамашачылар, хәерле кичләр, Назлы Гөл. Беренчедән бик зур рәхмәт әлеге радиога чакырган өчен. Татар радиосында инде күптәннән булган юк, бер 2 ел бардыр, 2-3 ел бардыр. Менә ниһаять бөтен барлык эшләрен ташлап килдек.
Тагын бер кат бик зур рәхмәт. Хәлләр әйбәт, Аллага шөкер. Рәхәтләнеп, гөрләп, дөрләп яшибез, балалар үстерәбез. Менә гаилә белән бергә бердәм булып яшәп киләбез. Шулай да менә бу ишетәсеңме син үзеңне? Начарак ишетәм. Начарак? Әйе. Менә шуннан да бургалап кара әле. Булдымы? Киләндеме? Киләндеме? Аллага шөкер. Тик шулай да, әгәр дә үземнең соравыма әйләнеп кайтсам, сиңа якын кешеләрең хәзер инде ияләнеп китеп илгәрәй дип әйтәләрме, яисә Илназ диләрме? Менә бу сорауны гел миңа бирәләр. Менә мин дә бирим әле. Яңа танышкан кешеләр әлбәттә миңа Илгәрәй дип әйтәләр. Танышабыз икән Илгәрәй диләр. Хәтта минем чын исемемне белмиләр. Кемнәр инде балачактан, яисә моннан бер 7-8 ел элек танышкан кешеләр миңа Илназ дип әйтәләр. Шулай да якын булган кешеләр миңа гел Илназ диләр инде. Үзеңә ничек якынрак? Мин икесе дә якын. Якын булмаган булса, Илгәрәй исемен алмаган булыр идем. Чөнки мин беләм шундый артистларны тура-бараларга шуның кадәр тәхәллүсләре ошый башлыйлар, хәтта паспортларында да үзгәртәләр. Менә шунысы кызыксындыра мине. Менә процентта булсак, 60% Илназ, 40% Илгәрәй. Менә 60% күбрәк ошый. Илназ. Әйе. Biz bugün senin ijatың турында сөйләштербез, гаиләң турында сөйләштербез, яңалыклар турында. Һәм әлбәттә радио тыңлаучыларыбыздан да сораулар кабул итәчәкбез. Хөрмәтле безнең тыңлаучыларыбыз, әгәр дә сорауларыгыз бар икән, юллый аласыз. Инде иң кызык, иң оригиналь сорау авторына Илгәрәй, шулай ук үзең Илназ дип әйтәсең килә. Үзенең бүләгендә әзерләгән нәрсә тапшырачаксың. Алла бирсә, 22 мартта концертым була филармониядә Казанда. Шунда 2 кешелек чакыру билетын бирәчәкмен. Алла бирсә. Димәк, шушы билетны оту мөмкинлеге бар. Көтеп калабыз сораулар, инде синең белән танышуны минем балачактан башлап җибәрәсем килә. Ни өчен балачактан? Беренчедән, 2000дә узып киткән 19 ел, кызганычка каршы, синең тормышыңда иң яхшы еллардан булмаган. Төрле хәлләр булды. Әбиең, әтиең. 5 апрельдә әбиебез, аннары соң инде 30 ноябрьдә әтиебез китеп барды. Бик авыр сынау булды безнең гаилә өчен. Ләкин барыбер бирешмибез. Алар безгә күктән ярдәм биреп торалар. Еламаска, борчылмаска, мин аларның җылысын барыбер сизәм. Бүгенге көнгә кадәр тормыш булгач төрле хәлләр була. Әтигел әйтә килде, улым ди, нәрсә булганга карамастан, иң мөһиме сабыр бул һәм нервланган чакта да гаиләңә яисә якыннарыңа ташланма. Менә иң мөһиме шушы. Нинди көчле фикер. Әйе. Менә иң әйтә килде, һәм гел әйтәдер, ишит бакчасы матур дип, үз бакчаңа ташатма. Якыннарың арасында бер кайчан да ышанычын югалтма дип миңа әйтеп килде ул аны. Менә нәкъ шушындай җирдә безнең пәйда булды. Һәм инде әтигә мин бүләк буларак аның күңелен күтәрер өчен сабыр булыйк, дуслар дип исемләнгән, нәкъ тә аның әйткән сүзләре белән языртып, Галия Саидшинага тәкъдим итеп, ул миңа шундый матур сүзләр язып, Илназарга көй язып, әти соңгы сулышына кадәр ябыгы беткән куллары белән шушы җирне тыңлый китеп барды. Менә шундый хәлләр булды. Мин инде шундыйрак кеше, үз сүземдә тора торган, әгәр дә мин әйтәм, мин аны эшләргә тырышам, әгәр дә мин эшли алмасам, мин юк дип әйтәм. Әти дә әйтә килде, шулай эшләргә кирәк улым дип. 30 ноябрьдә минем юбилей бар, мин инде юбилейлар алырга тырышмадым, ләкин бу юбилей җәй башында ук алынып куелган иде. Һәм беләм әтинең китәчәген нишләргә, кайсы якка борылырга. Әти әйтте, улым ди, миңа карама, кеше алдында алдакчы булып калма. Син иң мөһиме эшеңне матур итеп эшләп кайтырга тырыш. Һәм инде мин инде телефонны алып, юбилярга шалтыратып әйтәсем, килә алмыйм, әтием авыру дип, ләкин әти миңа көч биреп җибәрде, мин барып кайттым, һәм менә кире кайтканда бераз үкенеп тә куйган шикелле булдым. Миңа телефонга шалтыратып әйттеләр, әтиң китте. Мин инде кайтып тиз генә кирдем, аны инде зал уртасына яткызганнар иде, һәм инде мичнан да уйланып, ишек алдына чыгып, гаражына кирип киттем, һәм шундый бер фикер бирде. Гаражда утырып, мин әйтәм, кеше шәрә килеш туа, һәм шәрә килеш китә. Менә бөтен җыйган малы, менә безнең әти шундый кеше иде ул, шөптән дә зур әйберләр эшләп куядыр. Юлда ята икән бу, ул аны алып куя. Һәм инде гаражна менә шушы барлык җыйган малы кемгә калачагы билгесез. Без бит барыбыз да дөнья артыннан куабыз.
зур биеклекләргә менәргә тырышабыз. Ягъни бер-беребезне батырга тырышабыз. Менә бу әйберләр булмасын иде дигән тәскилә. Менә үземнән кичереп әйтәм, мин бик нык әтинең үлеменнән соң үзгәрдем һәм дөньяга икенче як белән карый башладым. Иң мөһиме сабыр булырга һәм инде икенчесе якыннарымны һәм дусларымны рәнҗетмәскә һәм инде сүзеңдә туры сүзеңдә булып калу. Әйттең икән эшләргә кирәк. Һәм инде ахырына хәл җиткерә кирәк башлаган эшеңне. Менә шундый әйберне яшәп башладым дип әйтим соң инде. Менә шайрак үзгәрдем мин. Чүктер күз аллаулар үзгәргәндер. Күз аллаулар үзгәрде. Һәм инде әйтергә кирәк шуны. Әтигә мин бу дөньяда бик зур рәхмәтлемен. Барбер ул күпмедер булса барлык көчен, чөнки әле һаман да истә иң беренче адымнарны атлаган вакытта әти белән бергә без Барс Медиа компаниясына килдек. Әти инде анда минем дипломнарымны чыгарып, Улахны Фәрит Романович эшләп киләдер. Аңа дипломнарны күрсәткәч, Фәрит Романович әйтте: "Ой, моны хәл дипломнар булгач, сезнең малайыгызга инде күптән исем бирергә кирәк" дип көлеп куйганы. Менә әти мине шулай култыклап, яшерен батырын түгел, каяндыр әзрәк аранжировкаларга акчалар биреп, менә шайтыр фәкерен генә мине шушы сферага кертеп җибәрде. Димәк, һәр вакыт янәшәңдә булган ул синең белән. Гел, менә буладыр шундый шаклар, концертка барасың, концерттан кайткач әтигә сорыйдыр: "Улым, ничә хәлләрең? Күпме кеше җыелды?" Әйтәм: "Әй әти, бүген әзрәк булды шул. Бүген менә шулай кеше. Яра борчылма, менә күрәсең. Икенче ел синең күбрәк булачак. Быел булмаса, икенче елга булачак. Күпме килде кеше? 50 кешеме, 60 кешеме, 2 кешеме? Иң мөһиме синең тугры тамашачың. Син аларны күтәргән шикелле кирпечләр җыеп торырга тиешсең. Һәм аларны рәнҗетмичә, аларның күңелен күрергә тиешсең" дип. Килде икән кеше, концертны куярга тырыш. Һәм менә аның сүзен тыңлап, мин узган елны мәсәлән бик яхшы гастрольләргә чыктым. Менә быел узган елга караганда ярты залдан, Алланың рәхмәте белән, ярты залдан күбрәк халык җыела. Аллага шөкер. Илгәрәй, без синең хәзер теге сүзләреңне, җавапларыңны тыңлыйбыз һәм яңа калса күпчелек радио тыңлаучыларыбыз сине хәзер бөтенләй башка яктан ачадыр. Инде менә әтиең турында, әтиеңнең күз аллавы сиңа карата мөнәсәбәте турында без белдек. Менә әниең белән ни дәрәҗәдә якынсыз? Әни белән Аллага шөкер шулай ук әнинең киңәшләрен күздә тотабыз. Әни ишетсә, әни ялкынлы кайнар сәлам сиңа, яратабыз, сөябез сине. Төрле чаклар булса да, әни була шундый чаклар, һәр кешедә була ул, без барыбыз да робот түгел. Кешеләр эмоциялар белән дә эшләп йөрибез дә, каты бәрелгән чакларда булгалый. Әлбәттә ул хаталар өстендә эш булырга тиеш. Әни безне гафу ит, кичерә күр. Ләкин шушы сынау барыбызны да, туганнарыбызны да, безне дә бик яхшылап тикшерде, кемнең кем икәнен. Һәм инде ачыкланып бетте дисәк тә була. Алга таба да бергә булырбыз, бердән булыбыз, чөнки әни безнең иң газиз, иң яраткан, иң хөрмәт иткән, иң кадерле җимешләребезнең берсе. Мин бик нык яратам. Әтигә әйтәдер: "Җимешем, җимешем" дип, менә мин дә әтигә сүзләрне әйтим әле ниме. "Җимешем, без сине бик нык яратабыз гаиләбез белән. Сиңа ялкынлы кайнар сәлам." Ой, искиткеч булды бу Илгәрәй. Менә әниең холкы буенча ниндирәк? Әни инде әзрәк теге була шундый моментлар, тиз генә хисле инде ул. Ул кайчандыр шулай заманында зур сәхнәгә менәргә аны хыялы булган. Ләкин менә алмады. Шулай да аның хыялы мин тормышка аштырырга тырышам. Була шундый вакытлар, тиз генә әйтеп ташлый мәсәлән. Аннары соң нишләп әйттем икән дип тә әйтеп куя, менә уйламыйча. Менә шундыйрак. Барыбер ул безне ярата, ул безне беренче планга куя. Әни безнең менә соңгы тиенә хәтле безгә бирергә әзер. Безнең өчен җанып яши. Теге гаиләбез арасында бер кайчанда кысылмый. Менә иң мөһиме бер киресенчә, яраулым, булган борчылма, икенче яктан булыр дип, менә шайтырып. Һәм инде минем хатынны әни үзенең кызы шикелле күрә. Кай вакыт үпкәләп куям, нәрсәгә? Якынрак итәме? Якынрак итә түгел. Ансы бар, серләшә сүздә юк. Аны yoklап куя кай вакыт. Әйтәм: "Әни, мин синең әйтәм, малаем. Мин синең ярар булса соң. Менә үземнең кызларым булмады, менә кызым бар" дип, шайтырып ничектер ямалап, матур безне уң кулы белән, сул кулы белән кочаклап, баштарына куеп, безне үбеп ала икәвез.
Һәм аңлавымча, синең әниең шулай гали тормыш иптәшең Айгөлгә дә ошаган. Чөнки Айгөлдә бит ул менә ундидер үзгә хатын-кыз. Мин аңа гел игътибар итәм, ул теге ут бирчәсе сыман. Ул хәрәкәттә гел елмая, гел сөйләшә, бик хисле ул. Менә әни белән Айгөл, минем тормыш дулкыным, алар бер-берсенә бик каты охшаш, как будто ул әнинең ксерокопиясе. Айгөл бер тик тора алмый өйдә. Ул кайдырынса табак саба жуып ала, яисә идәнне жуып ала. Анда тузан булса, аларны сөртеп ала. Мәйтәм матурым, ял итим демәй әйтәм. Яисә пылесослый башлый. Аннары соң теге ничектер мин ял итүне күрсә, әни шикелле, бар син дә эшләп ал дип, безнең булса, напрягай итә башлый, менә шуны әйберләр булып ала. Ну, булырга тиеш, хатын-кыз шуның өчен хатын-кыз инде ул. Хәтта мин барыбер үз тормышыма канагать, әти, әниемә, тормыш дулкыныма, Аллага шөкер, нәкъ тиешле Айгөл дигән кызны сайлап алган мин. Менә ничек танышуыгыз, ничек йөреп китүгез һәм менә шушы шәхси тема турында без кыска гына паузадан соң сөйләшербез. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, бездән аерылмагыз, Татар радиосы ешлыгында кыска гына пауза. Әгәр дә 31 августтан 1 Нормально, сентябрьгә каршы төндә урамга чыгып игътибар белән тыңлап торсаң, миллионлаган мәктәп баласының Точно. Кадерлем, мин даруханәгә. Жылырак киен, фармлентта 50-гә кадәр минус диләр. Минус 50. Ташлама ул. Рекламаны яхшы. Сәлам. Игътибар, фармлент даруханәләрендә 2ләтә экономия. 50%-ка кадәр ташламалар. Тулырак мәгълүмат Фармлент даруханәләрендә. Дуслар, гафу итегез, сезгә җавап бирә алмыйм. Шулай да сорауларыгызны языгыз әле. Татар радиосы аккаунтына, Татар Инстаграмда, Татар радиосы дип керәсез дә, һәм шунда лента астында дип әйтик, фотография астына сез яза аласыз. Менә шул. Телефон 239 77 27. Срок проведения акции с 1 по 29 февраля 2020 года. Звезда Марокко. Хамам, Марокко спа процедуралары. Гаиләң белән массаж, чәй, тәмлешкәләр белән сыйланып, бөтенләй башка атмосферада. Вакытыңны Сораулар киләме соң була назарга? Хамам промокодын әйтсәң, беренче процедурага 1000 сум ташлама. Тулырак мәгълүмат Звезда Марокко сайтында. 25 февраль Ватанны саклаучылар көнендә Брассери рестораны Данир Сабировның бәйрәм концертына чыга. Күрәсәкләр һәм дәртле җырлар берәүне дә битараф калдырмас. Өстәл алып калыгыз. Урыннар саны Айгульчик, привет. Сәлам. Тыңлысыңмы радионы? Тормышта төрле хәлләр була. Безнең фатирга Җырларбыз, Алла бирсә, җырларбыз. Без дә күршеләрне коендырдык, әмма күршеләр белән әле дә бик яхшы аралашабыз. Чөнки мин фатирымны һәм гражданлык җаваплылыгымны Югория компаниясендә иминиятләштерәм. Авыл ГСК Югория, Россия Федерациясе Үзәк банкының 2019 елда 3211 номерлы. Инстаграм турында. Австралия халкының күп санлы сораулары буенча Татар радиосында кичке шоу. Анда язганнар. Как не стыдно. Отец умер. То концерт устраиваешь дигән. Мин әлеге Форгорд 8 дигән кешегә уңышлар телим. Аңлыйм, сезнең тормышыгызда уңышсызлыклар бик күп, әлеге язуыгыздан күреп торам. Барысы да яхшы булыр, Алла бирсә. Иң мөһиме, кешеләргә андый рәнҗетә торган сүзләр язмагыз, яме? Менә шул иң изге теләкләр белән илгәрәй. Бик зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт. Һәм инде күбрәк бу концерт минем әтиемә багышланган булачак. Привет, Лейсен. Ничек хәлләрең синең? Юк, мин алай дип кара списокларга кертмим. Керсен, укысын. Әйтәмеш, мин андый кешеләргә бар дип уңышлар телим. Аның просто гаиләсендә бик начар, бик
кара. Анда менә мондый кич тапшыруы һәм без танылган җырчы Илгәрәй белән эфирыбызны алга таба дәвам итәбез. Димәк, шәхси темада без тукталып калган идек. Һәм бер интервьюңнан укып, Илгәрәй, мин нәрсә белдем? Син бит күпмедер вакыт дәвамында Айгөлне, тормыш иптәшеңне күзәтеп, кызыксынып, бәлкем хәтта яратып йөргәнсең һәм инде соңгы курста укыганда гына аның белән танышырга, ниндидер адым ясарга кыюлыгың җиткән. Беләсеңме, ничек без таныштык аның белән? Иң беренче күрешүебезнең университетта белем алганда Фуат абый, Галимуллин бөтен кеше белән миңа шигырь ятлатып, шигырь сөйләтте ягымлы яз фестивалендә. Мен дә беренче урын алдым шигырь белән. Муса Җәлилнең төрмәдә төш. Төштә миңа нәни кызым килде. Менә шуны сөйләдем дә, хисләрем инде мин кулис артына кирип киттем дә, каршыма шундый зур күзле, кара күзле бер кыз. Без озак кына бер-беребезгә карашып тордык. Ой, мин әйтәм, кыз кем кызым икән бу дип сораша башладым. Хәзер таптым номерын. Аның белән бергә укыган кызларга бик зур рәхмәт. Улакны WhatsApp-лар юк. Шул контакт бар инде, телефоннан контакт кире булмый. Хәзер мин аңа сообщение яздым. Шушы матур кызның исеме ничек микән дип. Бу миңа җавап бирде. Номерын алгансың, исемен дә белмисеңме ни дип шаярак. Шулай ул тоже теге молодец, югалып кала торган кыз түгел, җавап бирсә әйбәтләп җавап бирә. Һәм шулай итеп без әкрен генә инде 2 ел дәврендә телефоннан гына языша. Мин бик уялчан. Мин ничектер килеп теге сөйләшеп китәргә яладырым. Шундый кыюсыз булды. Ие. Һәм 5нче курста 2008 ел, мин быел укып бетерәм, май җитте, тиздән диплом, кирәк, ничектер булса танышырга аның белән. Һәм Аллаһның рәхмәте белән минем каршыма килә, китапларын тоткан. Мин инде булса булыр дип, дә булмаса булмас дип янына килдем дә, әйтәм: "Сәлам. Һәм Аллаһның рәхмәте белән сөйләшеп китте бик җиңел генә. Ул бит моңа кадәр дә сине белгән инде. Белгән, ләкин контакт фотоларыңны күргән. Ләкин ул үзенең янына якын китертми иде. Бик теге кырысрак та җавап бирәдер, аңлыйсыңмы? Һәм инде кырыс җавап биргәндә уйламыйсың, әгәр то есть уйлыйсың, якынрак танышсаң, тере килеш танышсаң, аны тагын да хужурак булыр дип уйлыйсың. Монда киресенчә булып куйды да, һәм аралашып китте без аның белән. Шулай бер 2 елга якын егет белән кыз буларак йөреп, 10нчы елда өйләнешеп куйдык. Менә шул 10нчы елда. Без бит уйлыйбыз, егетләр кыю булырга тиеш дип, егетләрнең эчендә шулай утыра икән, мондай бер. Ул утыра, әгәр дә ул кызның кадерен белсәң, һәм ул сиңа бик нык ошаса. Чөнки куркасың, ул сиңа юк дип әйтер дип, аннары йөрәгең авыр булыр. Мин үзем бик нечкә күңелле кеше. Аннары соң кешене бик нык жәллим мин, шунысы да бар. Һәм инде каты бәрелергә бик нык куркам кешегә, аннары уйланып йөрим, каты әйтмәдем микән, нәрсә булды микән дип. Һәм барыбер теге аны югалтудан курыкканга күрәдер, бәлки озак шулай 2 ел дәврендә аның белән сөйләшеп китәргә ялып йөргәндер дә мин. Менә кайсы сыйфаты сине беренче чиратта менә үзенә каратты? Матурлыгы дидең. Юк, матурлыгы сүздә юк. Матурлыгы, күзләренә гашык булдым, матурлыгы, йөрешләре, елмаюы, анысы инде сүздә юк. Һәм инде иң мөһиме менә сине ишетә белү, ишетеп үзенең фикерен җиткерү. Һәм инде менә бүгенге көнгә кадәр дә аңа бик зур рәхмәтлемен. Үзенең менә киңәшләре белән яра менә әтияни гышлы әйтеп килде. Хәзер ул да шулай итеп әйткәч, әтияниләр әйткән шикелле. Ярама турын борчылма, бар да булыр, безнең әле алда. Менә ул мине канатландырып җибәрә инде. Шундый рәхәт булып китә менә. Менә бөтен булган проблемаларың онытыла. Менә шул. Синең тагын проблемаларыңны оныттыручы 2 кешең бар. Гомумән сезнең шундый теге хатын-кызлар коллективы дип әйтсәк була, игездә. Әле кызларым бар, әле минем Адилем һәм Камилә. Менә бер тыңлаучыбыз да шулай дип язган. Ничек син анда хатын-кызлар коллективында дигән 2 кызыгыз үсеп килә, Камилә белән Адилә. Шулай бит. Ират кеше күбрәк барыбер дә теге малай кеше көтәделәр, малай кеше якынрак буладылар. Менә синең очракта гомумән кызларны тәрбияләү ничек бара? Бәлкем син аларны дидер теге ират әйберләрне өйрәтәсеңдер, машина йөртергәндә, белем, туп дибәргә. Барыбер инде иң беренчедән үзләре өчен алар булырга тиеш
ничектер теге самозащита деген әйбер микән, менә бәйләнсәләр, нинсәләр, менә шуларны өйрәтеп алам инде. Самооборона була инде. Үзеңне саклау була инде, менә аларын өйрәтеп алам инде. Но барыбер Өйрәтәм дип нәрсәгә өйрәтәсең? Теге бокс приемнарынамы, нәрсә ул? бар инде аның серләре. Әти өйрәткән әйберләрне өйрәтәм. Менә шул. Ну, шулай да ул теге мин зур белемнәр белмим, укымаган ничек кызларны тәрбияләргә күбрәк инде әнисе тәрбия бирергә тырыша. Менә соңгы вакытта шуны сизә башладым. Баланы ырышканда ике кеше ырышырга тиеш түгел. Менә мәсәлән, әни кеше ырыша башлый икән, син аны ырышырга тиеш түгел әниеңә кушылып, әнисенә кушылып. Берсе прәннек, берсе кнут була инде. Әйе. Юк, син барыбер ул килә инде әлбәттә. Менә әни мине әрләде, тегеләр. Син сорыйсың, ты каты бәрелмисең, алай эшләмәскә. Нәрсә булды, кызым? Нишин ул син әрләде? Шуны уйладыңмы син дип аңа сорау биреп аласың. Ул аннары уйланып куя да, шул чыннан да дип, әнисе яна барганда, әни гафу ит мине дип әйтеп куя инде. Шундый моментлар булып ала. Димәк, үзләре гафу сорыйлар. Сорыйлар, була андай бер. Еш булмаса да, була. Ну, барыбер бала инде ул, менә бөтен җылыгыны, әлбәттә беренче бала белән, Адилә белән мин беренче планга куядырым әлбәттә эшемне улакны. Икенче планга куядырым гаиләмне. Һәм шуның аркасында безнең гаиләдә еш проблемалар буладыр. Гаиләдә, эшемдә уңышсызлыклар бик күбие, чөнки сине җылытып торучы кеше юк, ярдәм бирүче кеше юк, канатландырып торучы кеше юк, эшеңдә бардак, Камиләм туды. Мәйдәм туктар Элнас, кадалмас бу эше, әйдә беренче планга куйыйк әле без гаиләне, чөнки гаилә синең беренче урында булырга тиеш дип, беренче планга куйдым гаиләмне, икенче планга эшемне. Алланың рәхмәте белән гаиләм мине тулыландырып, эшемне тагын да байытып җибәрергә булыштылар. Менә шул иң мөһиме чыннан да кайда гына нәрсә булса да беренче планда гаиләң булырга тиеш. Гаиләң беренче планда икән, бөтен җылыгыны бирергә тырышасың. Менә мәсәлән, бер көнне Камилә рәсем ясап утыра. Мин компьютер алдында шигырьләрне карап утырам инде. Нинди репертуар сайларга эш инде, эш. Клип тегесе булса, карадым да бер күз ягы белән шулай матур итеп мәйдәм рәсем ясап утыра. Кара әле дип, кадалмас бу эше дип кырыя куйдым да Камилә янына утырдым. Аның белән бергә рәсем ясап утырам. Бу минем күзләремә карый. Мин аңа кояшлар ясыйм, агачлар ясыйм, машиналар, иләр ясыйм да. Һәм инде бу менә шушы әйберне әби бабаларына горурланып сөйләде. Әнисенә горурланып, менә әти белән без бергә рәсем ясадык дип менә шулай теге мактанып сөйләде. Димәк, ул минем белән горурланды. Димәк, мин аңа үз җылыгымны бирдем дигән сүз. Һәм инде шул вакытта үземә сүз бирдем. Кызларым кайда гына булса да, нинди генә чыгышлар ясаса да, без ул чыгышны карарга тиеш, алар белән бергә булып, аларга үз поддержкабызны бирергә тиеш дигән фикердә мин. Менә синең, ягъни гаиләдәге баланы тәрбияләүдәге ролең турында без хәзер сөйләшәбез. Шулай бит, һәм белүемчә син хәтта кызларыңның теге чәчләрен дә үрә беләсең. Үрә беләм, башта бик кыенрак булды, ләкин барыбер әнисе минем шикелле миннән дә яхшырак үрә дип әйтәм инде. Мин алай әнисе шикелле үрә алмыйм, ләкин була яисә инде бер җыеп куясың да, резинка тагасың да. Шундый кыйммәт теләгеңне бу очракта. Инде теләк. Һәм инде кызларыңа да ошасын. Әйтә инде Адилә, әти, менә булайрак кирәк, тегеләргә кирәк дип. Ярар кызым, әйдә, эшләп карыйк әле. Мин дә өйрәнәм бит. Мин психланган чакларда булган вакыт, сүздә юк, кеше бит без. Шулай да инде күп очракта әнисе үрә. Шулай да гаиләгездә кайсыгыз корырак тора балалар белән? Корырак Миндер теге ырышам, барыбер без инде 80-нче 90-нчы ел балалары, әти безгә бик корырак булды дип әйтсәм була. Кайыш төшкәне дә булды, шланга төшкәне дә булды. Теге бар шәле кер машинасы, яшел шлангалар. Элек зур шундый кер машиналар түгәрәк. Авылда әлдә бар ул. Тутырасың да, ичендә бер әйбер әйләнеп йөри. Аның шлангысы бар, суны агызатырга. Менә шланганы кара, менә. Тышы әле ул машинаның тышы ачык була. Менә шул шланга белән дә сыртка төшкәне бар. Мин барыбер әтимә бик зур рәхмәтлемен. Әти мине пөхтә, чиста итеп язырга өйрәтте. Үзең менә мондый приемнар кулланасыңмы тәрбияләгәндә? Юк инде, кызлар бит ул. Кызларга башка төрле караш булырга тиеш. Барыбер кызлар инде алар. Аларга ничектер йомшаграк. Мин күбрәк тел белән аңлатырга тырышам. Тел белән. Һәм инде барыбер бала үз хатасында үзе өйрәнергә тиеш. Мин әйтәм, ярак кызым, эшләп, беләм алай ярамый икән. Кызым, эшләп кара. Мин каршы түгел, эшләп кара.
Аны әти кара әле син шуннан да дөрес булдың икән, алай эшләргә ярамый икән дип аннары соңлан эшләми бу тәмин. Менә хатын-кызлар турында мудрый хатын-кыз дип әйтәләр, име кызганычның тәрҗемәсе юк, но синең турында шулай ук мудрый әти дип әйтергә була инде монда. Зирәк әти бу очракта. Анысын белмим. Менә хәзер теге синең фикерләреңне тыңлап турам да. Әйдә шу урында без бүленеп алыйк һәм бар булсын дөньялары дип аталган җыр миңа калса хәзер монда теге девиз буларак та хәтта ки яңгырый ала. Әйдәгез әлеге җырга тукталыйк. Әйдәгез. Назлы гөл. Мөмкин булса, менә бу пар булсын дөньялары име? Ул иске версия. Картотекада бар яңа версия. Ул ротациядә барды яңа версия итеп әйтерсең әле музыкаль редакторга, менә бу версияны алып атсыннар. То есть яңа версиясе бар аның име? Бар ул монда. Менә яңа дип язылган. Менә бу. Мин аны әйткәнем инде Айгөлгә. Менә монысы име? Әй. Так, мен пока не буду удалять, мало ли. Әй. Хәзер безнең билет сораштыру була. Так, дуслар, мин монда сәлам. Бик күп язасыз. Ой, рәхмәт, бик зур рәхмәт. Сәм сезгә мин сезнең Instagram сәтә барам гаиләң белән карыйсың, молодец, концертына барасы килә, Алла бирсә, көтеп калам 22 мартта Алла бирсә сезне, яме? Так. Побольше вот таких скромных и искренних певцов дигән. Ой, рәхмәт Аделина, бик зур рәхмәт сезгә. Матур гаилә яратабыз дигән. Хәмидә ханым, бик зур рәхмәт сезгә. Мин дә Аделя. Ой, Аделя. Иске вариант куелды бугай. Әйе. Уже язалар. Сине телевизорда күрсәтәләр, что ли дигән. Әйе, күрсәтәләр. Кызлар белән яшәгәч, весь в цветах. Да, есть такое. Шул, у вас хәл, сәлам, брат. Сәлам. Шул. Дуслар, сорауларыгыз булса, языгыз әле Татар радиосы аккаунтына кирип, анда рәсем астында лентада үз сорауларыгызны бирә аласыз. Кайчан шалыга, исәнмесез, шалыга күзләргә дип торабыз, Алла бирсә күзләргә. Алла бирсә, исән сау булса күзләргә инде. Килеп карыйк әле шалыга име. Теге елны килгән 9 ал иде. Сокланып туеп булмый сезнең эфирга. Рәхмәт, бик зур. Булсын дөньялары. Мин дә бар идем, анда назабы зур хыялы нинди. Шуя килдек. Әйе, килгән идек. Килдек. Башта Казанда тулсын, аннары Шаллыга дигән. Алла бирсә. Булар, Алла бирсә. Баш исән булсын. Зәй шәһәрне килерсез, әле күрәсе килә. Алла бирсә, Зәй күптәннән чакыра инде. Исән сау булсак, Зәйгә килербез. Алла бирсә. Районнарга чыгарга исәп, инде зур хыял менә шул районнарда чыгыш ясарга, халык белән аралашып, сөйләшеп, җырлашып утырасы килә зирәк. Ике бала. Мин син ятларга куйсаң буланнары. Мин син ятларга калдырмам. Клипның беренче сериясе бит ул. Ярый, Алла бирсә. Малай алып кайтырга планда бармы? Бар, Алла бирсә, планда бар, ничек булмасын.
Ходай күпме бирә. Ничек язылган шулай булыр инде, Алла белсен. Кайчан чыга клип? 22 мартта концертта, Алла белсен. Без алга таба дәвам итәбез. Менә мондый кич тапшыруын безнең бүген кунак кәнәфиендә Илгәрәй. Без инде шәхси тормыш турында бүген бәрәхәтләнеп сөйләштек. Хәзер мин тәкъдим итәм гомуми сорауларга күчәргә. Сораулар бик күп, шуңа күрә без аны менә шундый блиц сораштыруга берләштердек һәм хәзер тиз генә Илгәрәй сорауларга җавап бирергә кирәк булачак. Вакытыбыз шикле, бары 1 минут. Синнән көтәм әйе, юк. Әйе, юк кына түгел, шулай гына кайбер сорауларга тулы җавап та бирергә кирәк булачак. Киттекме? Аллага тапшырып. Берәрсе белән сугышканың булдымы? Әйе. Ничә көн кешегә үпкәләп сөйләшми йөри аласың? 3 көн. Обруйлы җырчыдан тәнкыйть сүзе ишеткәнең булдымы? Әйе. Йолдызлы авыру эләктеме сиңа? Әйе. Берәр кая бармас өчен авырту булып кылынганың бармы? Юк. Сиздерми генә кешеләрнең нәрсә сөйләшкәннәрен тыңлап торганың бармы? Юк. Берәр көнне син кайтышка хатының иреннәрен күперткән булса? Куркырый. Репертуарыңда җырларга яратмаган җыр бармы? Берничәсе бар. Сугаргамы, суктырыргамы? Суктырыргадыр. Синең телефон кенәгәсендәге иң кәттә номер. Әйтергәме номерны? Юк, кешесен әйтсен безгә. Кешесе. Иң кәттә. Анда юл андылар юк. Мин үземнеке турында аңладым башта. Юк, белмим, бәлкем син менә кемнеңдер номеры булу белән шундый горурланасыңдыр. Менә миндә бу кешенең номеры бар бит. Юк. Мин бөтен кеше әти шулай өйрәтте, бөтен кешене тигез күрергә. Канга сеңгән ул безнең анда әйбер юк. Менә йолдызлы шир булды дисең. Бу кайсы вакытка туры килде? Әлбәттә, беренче адымнарны атлаганда, Габделфәтнең концертында чыгыш ясаганда. Йолдыз 9 класс, бала. 15 яшь. 15 яшь. Ты что, анда инде син? Миңа мондай микрофоннар кирәк түгел, уже миңа уже нормальный микрофоннар кирәк дип теге. Хәтта шундый сүзләр дә булды. Булды. Ул булырга тиеш. Нормальный кешедә йолдыз шире булырга тиеш. Иң мөһиме, әлеге кеше йолдыз ширен аңлап бетерергә тиеш. Менә шул вакытны синең уңышларың булачак. Әгәр дә кто я дип йөрсәң, бу дөрес әйбер түгел. Хәзер Илгәрәй син инде үзгәрдең һәм бу репертуарыңда да бик нык сизелә. Аеруча соңгы җырларыңда бу Шиҗимеш, Әтияни кадәре мин син ятларга калдырмам. Менә шундый мәгънәле, соллы композицияләргә күчтең. Син теге бурылыш алдың дип әйтер идем. Нәрсә белән бәйле бу? Элек син теге ничектер җиңелчә, яшьләрчә стильдә Токмак. идең. Беренчедән бик зур рәхмәт композиторларга, шагыйрьләргә, Зиннур Абисафилин, Гөлфия Башакирова, Марат Кабиров, Хайдар Әхмәтшин, Җавдат Гыйльманов, Оскар Османов, Юрий Федоров, аларны саный башласаң, алар бик күп. Вазыйх Фатыйхов, Илфат Мусин. Стиль үзгәрде. Нәрсә белән? Алар үзләре киләләр шигырьләр, үзләрен ничектер килеп ләгәләр. Мин бер кайшында сайлап, миңа булай кирәк дип әйткәнем булмады. Ләкин менә соңгысы сабыр булыйк дуслар, әлесе дә юк әле ул килер Алла бирсә. Анысы инде Галия Пасаичина үзем махсус әйтеп язырттым. Һәм Илназарга. Әйтәләр бит, җыр үзе сине эзләп таба. Күңел халәтенә. Бәлки минем барлык җырларым да күңел халәтемнән чыгып җырлана дип әйтәм. Ничек бар? Менә шул. Мин бер кайчанда теге подстраиваться итеп җырларга тырышмыйм. Соңгы 4 ел эчендә, бигрәк тә соңгы 4 ел эчендә бик моңсу җырларым күбәеп китте. Ләкин Алла бирсә, тамашачыма әйтәм, тиз ритмлы җырлар булачак. Нәрсә этәргеш бирде? Үзләре килә җырлар, белмим. Үзләре килә. Димәк, ниндидер бурылышлар булмады. Юк. Менә күңел халәт, минем үземнең күңелем халәтем шундый. Менә шуңа күрә шулай җырланадыр, белмим мин. Менә җибәрәләр җырларны, карыйсың, тыңлыйсың, все, бу минеке, и үзе килеп ябыша. Тагын тыңлыйсың, бу минеке. Менә Зиннур абый үзе турыда миңа бирде бу җырларны, WhatsApp-ка язып. Илгәрәй, менә бу җыр синең тавышыңа туры килә, бу синеке булырга тиеш дип, шуннан да Алланың рәхмәте белән бу минеке дип аңладым мин. Эльвира Пасафинага менә Әтияни кадәре чисто случайно Оскарның студиясында утырганда тыңлап кара әле бер кешегә җыр яздырттым. Ул җыр кеше сатып алырга тиеш иде, ләкин Ходай шулай бурып куйды, ул кеше баш тартты бу җырдан.
Аскарга нишләргә, эше юкка чыкмасын дип, миңа тәкъдим итте барыбер инде башлай, яшем бат ничек башлай сөйлим инде. Аскар мәйтәм, бу бичер шул хәл искиткеч матур, кемнең авторы? Эльвира Сафина. Ой мәйтәм, күптәнге хыялым бар Эльвира апаның җырын җырларга мәйтәм. Мөмкинме? Ну, буш инде ди теге кеше баш тарткач, әйдә, сиңа туры килергә тиештә. Менә ул да ничектер Ходай үзе насыйп итеп бирә бу җырларны миңа. Менә синең бит әле концертың булачак бик тиздән. Алла берсә 22 март. Булачак сольный концертың. Менә бу тамашага нәрсәләр әзерлисең? Мин һәрбер, әлбәттә, һәрбер тамашага легендар, танылган җырчыны чакырам. Һәм шулай ук җырларга килгәндә, шуннан да яңа сезонга әзерләнгәндә бик зур проблема кайсы җырларны җырларга. Яңа җырларны әзерләсәң, тамашачы әйтәчәк: "Эй, яңа гына җырлары булды моның." Искеләрен генә җырласаң: "Эй, бер яңа җыры булмады, искеләре генә булды моның" дип. Менә без инде әлбәттә опрослар үткәреп, тамашачының әйткән сүзләренә колак салып, иң матур, иң мәгънәле җырларны күбрәк җырларга тырышырбыз. Һәм инде күбрәк аралашу булачак. Һәм мин таныштырачакмын инде 16 ел дәврендә эзләп килгән төркемем белән. Менә әлеге төркем белән мин 1 ел дәврендә эшләп киләм. Ринал Хуҗа Әхмәтов, Регина Рашидова, Гүзәлия Хисетдинова, Илфат Фатманов. Менә әлеге төркем минем Раил Рамазанов, менә әлеге төркем инде минем өчен иң зур төркемнәрнең берсе. Аларга бик зур рәхмәтләр ишетсәләр, төркемемә ялкынлы кайнар сәлам. Димәк, шундый бер зур команда белән быел инде эшләргә җыенасыз. Алла берсе, Алла берсе. Шулай ук Илгәрә әлеге концертка барырга теләп, безнең радио тыңлаучыларыбыз да хайрангыдан сорау юллаганнар. Әйдәгез әле без алар белән танышыйк. Димәк, нәрсә диләр монда? Балаларыгызның иҗат юлыннан китүен теләр идегезме дип кызыксыналар? Үзләре карыйлар. Мин аларга комачауламыйм. Үзләре нинди һөнәр салыйлар, шуны эшләргә тиешләр. Үзләре карыйлар, белмим. Китәләр икән, китсеннәр. Мин каршы түгел, булышырмын. Сезнең иң яраткан җырчыгыз кем дигәннәр? Иң яраткан җырчыларым минем бүген көндә теге яратып бирелеп торган җырчыларым юк. Ләкин мин Энрике Иглесиасны хөрмәт итәм. Менә аның репертуары миңа ошый. Бразильский шундый. Ул җырламый түгелме соң инде? Җырлыймы әле ул? Интернетта күп ул җырлыйнча җырламаса, яңа җырлар бар. Илназ булачак хатыныңа ничек итеп тәкъдим ясадың дигәннәр. Ул вакытта булачак булгандыр инде хәзер. Бер тәкъдим ясамадым. Әйдә өйләник әле дидем дә өйләнештек. Чынлап. Әйе, чынлап. Менә шулай булып чыкты ул Ничек безнең. теге Симәнкә чиртеп утыргандамы? Ничек булды? Юк, без теге 2 ел дәврендә йөрдек тә очрашып. Мәйтәм, матурым, мин сиңа тәкъдим ясам. Просто сиңа тәкъдим ясасам, ничек карарсың? Белмим, уйлап карармын. Матурым, мин сиңа тәкъдим ясам. Әйдә быел өйләнешик әле. Карап торды. Әйдә? Шулай дип өйләнеште. Барсы шулай гади, җайлы. Әйе. Без беләсеңме шундый гаилә, хатын әйтә миңа. Матурым, миңа чәчәк бүләк итмә. Лучше 2000-гә 3000-гә чәчәкләр алганчы, әйдә кибеткә чыгып, или балаларга, или сиңа, или миңа бер кирәкле бер алыйк әле. Менә шулай эшлибез без. Гел. Аңлыйсыңмы? Шулай. Бик беләсеңме, бик экономный хатын. Белмим, әйтәм, син чәчәк яратмыйсың что ли? Просто миңа чәчәкләр жалко ди. Алар шиңе бетә ди. Гомумән хәзер чәчәкләр бүләк итәсеңме инде? Булгалы инде әлбәттә. Барыбер дә алып кайтасың. Алып кайтам. Менә гашыйклар көнен ни рәвешле үткәрдегез? Гашыйклар көнен ни рәвешле бергә гаилә белән мунча кердек. Гомумән бәйрәм итәсезме? Сезнең өчен бәйрәмме ул? Мунча кердек дисең, менә. Мунча кердек. Романтика. Әйе, бергә мунча кереп балалар белән. Ну, безнең әле Адиләбез авырып ширләп тора, шуңа күрә бик теге бәйрәмгә хәле булмады. Әле концертлар да барды. Ну, шулай да без бергә бөтен бәйрәмдә бергә булырга тырышабыз. Димәк, Илназ, без теге блиц маңгына ясап алдык инде әлеге сорауларны да. Әйдә берәрсе арасыннан без хәзер сайлап алыйк да һәм җиңүчене билгелик әле. Кайсына бирербез икән бүләк? Ого, җиңүчеме? Назлыгы бәлки син карарсың, мин белмим нәрсә әйтергә дә. Ну, алайса традицион рәвештә мин әйтәм, эфир азагында без инде син белән бергә сайлап, җавапны чыгарырбыз Instagram киңлекләренә. Шушы вакытта мин карыйм вакытыбызга һәм инде менә мондый кич тапшыру азагына якынлашкан икәнен дә мин аңлыйм, шуңа күрә. Минем нинди сорау бирәсем килә сиңа шушы минутларда. Синең тормыш принцибың ниндирәк? Алга бер нәрсәгә булга карамастан, гел алга барырга, авырлыклар булса да, иң мөһиме гаиләң яныңда булу бит инде менә гаиләң белән бергә алга бару, алга. Авырлыклар бик күп язалар.
әтиң үлде. Рәхәтләнеп җырлап йөрисең. Әти миңа гел әйтте, улым, минем белән нәрсә була калса, бер кайчан да җылама. Минем теге дөньяда батып утырасым килми дип әйтте. Аның сүзендә кулак салам. Һәм инде тормыш алга дәвам итә. Кызларыма карыйм, менә кызларыма карагач, күңелләрем рәхәт булып китә. Хәзер мин үземнең гаиләм өчен әти урынына калган кеше. Әни өчен дә, һәм инде мин олы абый буларак инде энекәш өчен дә, хатын өчен дә тормыш алга дәвам итә. Ләкин мин беләм, берәр кайчан булса да без барыбыз да бергә очрашырбыз менә шу. Алга барырга иң мөһиме. Үзеңә нәрсә теләр идең? Үземә мин теләр идем бүгенге көндә менә безнең әти бит инде 3 хәрефле шир белән авырып китте. Менә шушы авырулар үземә түгел, гомумән шушы авырулар булмасын иде. Һәм бер хыял бар минем. Беләсең инде хыял. Нинди хыял? Карадыңмы син Queen киносын, теге Рапсодия? Карадым, әйе. Ахырда кайда җырладылар алар? Барлык зур масштаблы концертта чыгыш ясады. Африкада ятим калган балаларга акча җыйдылар. Бу финал өлешендә. Финал өчен. Менә минем дә шундый бер хыял. Татнефть зур аренада популяр булган җырчылар белән бергә җыелышып, рак белән авыручы балаларга, кешеләргә ярдәм итәргә. Шушы барлык җыйган акчаны Шундый хәйрия концерт оештырасы килә мин. Шундый бер ни эшләп, зур бер масштаблы концерт оештырасы килә. Менә шундый хыял. Илгәрәй шушы изге ниятләреңне инде тормышка ашырырга ясын. Зур рәхмәт сиңа килгәнеңә. Амин. Сезгә бик зур рәхмәт. Татар радиосына хөрмәт итәм, яратам. Бик зур рәхмәт чакыруыгызга. Алга таба да бергә бердәм булып яшәргә насыйп булсын. Һәм инде сораулар биргән тамашачыларга бик зур рәхмәт. 22 март филармониядә барыгызны да көтеп калам. Әле билетлар бар. Сезнең Илгәрәегез. Рәхмәт. Шунда әйтергә кирәк, Илгәрәй безнең әле бу ел TMTV премиясе номинанты да, шуңа күрә без аны ала берсә сәхнәдә күрербез дип ышанам. Һәм бик тиздән Илназның шулай ук әле яңа җырына клипта. Менә клипка килгәндә әйтим әле Назгөл, пожалуйста. Әлеге клипне TMTV Production берлектә төшердек. Бик зур рәхмәт Назгөл, мин сине икенче яктан ачтым. Бер дә уйламагарым шулай эшеңә бик нык карарсың дип. Ләкин син молодец, әлеге һөнәрне син ташлама, синең әле бик зур уңышлар булачак Алла бирсен. Менә мин әйтте дип әйтерсең. Син режиссер буларак та, сценарист буларак та менә дигән кеше. Ой, рәхмәт. Димәк, әлеге клипның премьерасы инде бик тиздән булачак. Җәмәгать, без шушы урында Илгәрәй белән сөйләшүебезне төгәлләп торабыз. Кабаттан рәхмәт килгәнеңә. Сау булашабыз. Менә мондай кич тапшыруы мин Назлы Гөлсөнгать шулай ук сезгә дуслар хәерле кичләр теләп, әлеге минутларда эфирны Айгилгә тапшырам. Ике күгәрчен утыра. Берсе икенчесенең башын берничә тапкыр чукып. Җиңүчеләр кемне алыр? Монда вожара. Әйбәт булган ахрысы. Вообще. Берәрсен сөйлә, име? И потом сине сториска чыгарырман. Җавап бирербез 15 секунд эчендә. Менә шәкеле килмәде. Беренче һәм гаилә автомобиле дәүләт программалары буенча 10% ташлама. Сезне Кирканавтода көтеп калабыз. Тукай урамы 115, 3-нче корпус. Тулырак мәгълүмат 230-30-30 телефоны буенча. У пенсионеров дел так много важных. Время сделать перерыв, отдохнуть в Чувашии, свежим воздухом дышать, здесь гулять, общаться, процедуры принимать и просто расслабляться. Санаторий Чувашия дарит пенсионерам скидку 20%. 83, 52, 300, 700. Имеются противопоказания. Необходима консультация. Хәзер дуслар җиңүчене кирәк билгеләргә менә җиңүчене билгелибез. Кышны озатабыз, язны каршы алабыз. Ой. Назгөл умрга кадәр эшлисең. Бик шул. Пакетка. Берем. Ага. Просто ты... Я, мы можем, конечно. Безне күргә вакытыгыз калкасын балалар. Менә бармы намда караш менә бу. Алло. Менә яхшылык тәкъдим булса, чит илгә китәр идегезме дигән. Бу огонь тоже инсанҗине. Ну ладно, давай. Как бы я не могу сейчас. Юк, берсе шул име. Аннары соң
минутлары программасын Так, хәзер иң зур хыялы нинди? Кайда ул бик яратам җырлар булмышлар. Син укып чыктыңмы соң үзең? Мин бит вот блог булганда шулардан алдым. Менә бу шигырь турында прикольный. Может, бер шигырь әйдә? Это интересно будет. Менә балаларыбыз белән соңгы мәртәбә яттан өйрәнгән шигырьне сөйләп күрсәтегез әле. 4 еллык. Ой, нәрсә япмадык соң әле без. Мин уныттым да инде хәзер. Мин күптән 2 ай элек ятлаган шигырь. Татар радиосының реклама бүлеге телефоны 205 Или бер куплетын. Да сиджимеш. Вера, давай шуны. 15 секунд içinde как раз. Әйе. Менә булай кандай еңа сразу җырлый башларсың. Кушымтадан башлый? Кушымтадан. Так, давай тут куям я моны. Бер, ике, өч. Шид бакчаның шид җимеше, татлы түгел ачы ул, йөрәген үзе сайлаган, яр белән бәхетле бул. Всё, билет булдымы? Супер. Сохранилось? Менә моны куям яме? Ага. Достар, бик зур рәхмәт туры эфирга кергән өчен, бик зур рәхмәт минем белән булганыгыз өчен. Мин сезнең һәрберегезне хөрмәт итәм, яратам. Алга таба да бергә бердәм булыйк. Алла бирсә, менә әлеге эфирдан карап, мин эфирга күптән чыкканым юк, ләкин бүген күзәттем, барыгыз да бик күп утырасыз. Мин соңгы тапкыр шул җәй башында булгандыр эфирда. Эфирга чыгарга кирәк икән дигән фикердә хәзер Алла бирсә, вакытым булган саен эфирга чыгарга тырышып, сезнең белән булырга тырышам. 22 мартта, Алла бирсә, 22 март мин сезне һәрберегезне көтеп калам. Габдулла Тукай исемендәге филармония концертлар залында сезнең илгәрәегез, рәхмәт югалмагыз, без бергә бердәм булырга тиешбез. Рәхмәт сезгә.